Melike. Үземнең блогымда иң тике тәрбия биреше, актуаль фотлар тәкъдим итәсем килә. Так, сезне нәрсә белән шаккаттырырга икән? Ого, белдем. Киттек. Исәпсез, хәерле көн. Миңа бер шәх кеше кирәк иде. Бар ул бездә, Розалия апа. Бер яхшы педагог та булсан иде ул. Бар бездән дә педагог Розалия Хатиповна. Менә ул хөрмәтле гаиләдә булсан иде. Бар ул бездә, Мөхәммәтовлар гаиләсе. Яхшы син җитәкчесен, конкурста катнашырлык кеше. Бар ул бездә, икенче сыйныф җитәкчесе Мөхәммәтова Розалия Хатиповна. Әйдәле Акбай, өйрәнсин, арт аягың белән тор. Аuma, туп-туры тор, төз утыр, яхшы утыр. Чебурашка, Незнайка. Телевизор карыйм, телефон тотам инде, шул телефонны сыпырып та утырам. Алар бит үзләре шундый кечкенәләр, йомшаклар, нәниләр. Аларны шундый тотып сыйпыйсы килә, сөясе килә. Бигрәк матурларга калалар инде. Телефонда утыралар, телевизор карыйлардыр инде. Тәмушкәләр ашыйлардыр инде. Может, творчество мое вызовет сомнение, только не справляюсь я с этим вдохновением. Может, вам покажется это безобразием, только не справляюсь я со своей фантазией.
волшебный лес. Над рекой утром ранним манит небо высота.